Библиядан алынган апостолларның мөгъҗизалы эшләре турында тарих. Иисус апостолларына үзеннән дә күбрәк мөгъҗизалы эшләр башкарачаклары турында сөйләгән. Алла жортына кергәндә, Иисусның апостоллары Петр белән Иоанн тумыштан гарип аксак кешенең утырганын күреп әйткәннәр. Иисус исеме белән быйра. Тыр һәм җыр. Шундук гарип кеше сикереп торып җыри башлаган. Алланы мактап шатлана алар белән ул да Алла жортына кергән. Моны күреп халыкның исләре киткән. Дин өйрәтүчеләр сораганнар. Сез бу савыктыруны нинди кудрәт һәм исем белән башкардыгыз? Шул вакыт Петр святый тын белән дәртләнеп, аларга булай дип җавап биргән. Халык башлыклары, каршыгызда басып торган адәм Алладан Иисус исеме белән савыктырылды. Дин өйрәтүчеләр савыккан кешене күреп, аларга бернинди дә каршы сүз әйтә алмаганнар. Петр да святый тынның көче шул кадәр куәтле булган. Ул үтеп барганда, аның күләгәсе чирлеләргә төшкәч, алар савыкканнар. Бер Тавифа исемле имандашын үлемнән терелткән. Бик күп авыруларны, җен кагылган кешеләрне аның җанына алып килгәннәр. Аларның барысына да савыккан. Дин өйрәтүчеләр Жугары киңәшмә җыеп, Иисусның апостолларын алып килергә кушканнар. Аннары алардан сораганнар. Ник сез Иисус турында өйрәтәсез? Аның турында халыкка тараткансыз. Петр апостолларга булай дип җавап биргән. Без кешеләрне түгел, күбрәк Алланы тыңларга тиешбез. Шунда баш укытучы торып әйткән. Бу кешеләргә тимәгез. Җибәрегез аларны. Алар башлаган эш кешеләрдән булса, ул үзеннән үзе җимерелер. Инде Алладан булса, сез аны туктата алмаячаксыз. Аллага каршы килә күрмәгез. Дин өйрәтүчеләр аның сүзләрен тыңлап, апостолларны җибәргәннәр. Инде алар көн сайын Алла жортында, өйләрдә яхшы хәбәрне Иисус турында сөйләп җиргәннәр. Шуннан Иисуска иман итүчеләрне әзерлекли башлаганнар. Савл исемле берәү өйдән өйгә җиреп, аларны табып, төрмәгә жапкан. Инде имандашлар Алла сүзен сөйләүне дәвам иткәннәр. Бер көнне Савл жулда булган чакта, аңарга кинәт күктән жактылык төшкән. Шул вакытта ул куркып, җиргә җыгылгач, тавыш ишеткән. Савл, ник син мине куасың? Савл сораган. Кем син, Ходай? Мин. Син куа торган Иисус. Тырда шәһәргә бар. Анда сиңа нәрсә эшләргә кирәклеге турында әйтәләр. Савлның жолдашлары тавышны ишетеп, бер кемне дә күрмәгәч, тавыш тынсыз калганнар. Күктән төшкән жактылыктан Савл сукраеп, 3 көн буе күзләре бер нәрсә дә күрмәгән. Иисус бер Анания исемле шәкерткә күренештә булай дигән. Анания, әйе Ходаем, туры урам дип аталган урамга бар. Иудей яши торган җортка кереп, Савл исемле кешене сора. Ул кажыр иман укый. Алладан булган күренештә Савл Ананияның үз җанына килүен, күзләре тагын күрә башласын өчен иман иткәнен күргән. Ходаем, мин ул адәмнең укучыларга никадәр җавызлыклар эшләгәне турында күп ишеттем. Әмма Иисус аңарга әйткән: "Бар, мин аны үземә хезмәт итәргә дип сайладым. Ул башка халыкларга, патшаларга, Израиль халкына минем исемне коткаручы булуымны җиткерер. Аңа минем исемем хакына күпме газап чигәргә тиешлеген күрсәтерем." Анания Савл җанына килеп, аның өчен иман иткән. Савлның күзләре шунда ук күрә башлаган. Ул суга чумдыру җоласын үтәгән.
Ул иудейлар арасында Иисусны Алла улы дип сөйләп җиргән. Алла Савыл аркылы искиткеч кодрәтле эшләр кылган, кешеләрне сауыктырган, җавыз рухлардан арындырган. Бу мөгъҗизаларны күреп, кешеләр Иисусның исемен тагын да күбрәк хөрмәт итә башлаганнар. Үзләре кылган начар эшләрнең җазык икәнен аңлап, тәүбә иткәннәр. Ә сихерчеләр җазыкларыннан арыныр өчен китапларын жандырып, апостолларга кушылганнар. Шулай итеп, иман итүчеләрнең саны артканнан-арткан. Библиядән апостолларның мөгъҗизалы эшләре турында күбрәк белә аласыз.